Hörmətli millətdaşlar, hörmətli delegatlar, biz yaratабыз özümüzün туган телебезне, туган илебезне. Киләчәктә безнең балаларыбыздан әти-әни сүзләрен ишетәсе килә. Сезнең карарлардан һәм бүгенге эшләрегездән генә була милләтебезнең һәм илебезнең киләчәге. Без сезгә ышанабыз һәм уңышлар телибез. Инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармон өзгән чагында, уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагында. Biz idek, biz 12 kız idek, sinde yigitlер yanında biz şayan yıldız idek. Dərd var idi, kиң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Дәрд бар иде, киң урамнар тар иде, ут кебек егетләргә шибәр кызлар пар иде. Бездә тынмас йөрәк типкәнен һәркем белә. Җаның бие туктама, туктама дия. Иң шибәр кызларда елмая кызыктырып, бие таңга кадәр барсын да онытып. Бу җырны ишеткәндә артымнан кабатлап, иң шәпләре, татар яшьләре.